Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сугышчыларны саклаячак хәрби техниканы алгы сызыкта яшәргә ярдәм итәчәк. Волонтерлар һәм активистлар хәрбиләргә ярдәм итүен дәвам итә. 45 минут эчендә 30 сорауга җавап бирергә ярчылы зур этнографик диктант халыкара акциясына кушылды. Быел 7-нче шәһәр поликлиникасында 21 меңгә якын пациент гомуми диспансерлаштыру узган. Улы нинди дә булса хроник куркыныч факторларын ачыклауга юнәлдерелгән. Әмма иң мөһиме онкологияны иртә стадияда ачыклау. Медицина тикшерүен узуның мөһимлеге турында хезмәттәшем җинтекләп сөйләячәк. 18 яшьтән алып 39 яшькә кадәрге пациентларга диспансеризацияны 3 елга бер тапкыр 40 яшьтән башлап ел сайын узарга кирәк. Ул хроник авырлар һәм онкология куркынычы факторларын ачыклауга юнәлдерелгән. Сдается маммография. Все женщины, начиная с 40 лет, проходят данное обследование. То есть это заболевание патологии молочной железы. Цитология сдается. Все женщины, начиная с 18 лет, сдается классический мазок по Папа Николау. И начиная с 39 лет сдается жидкостная онкоцитология. Моннан тыш иратлар да, хатын-кызлар да 40 яшьтән яшерен канга анализ бирә. Оның ярдәмендә ишәк авырулары ачыклана. Әгәр диспансерлаштыруның беренче этабында пациентта куркыныч факторлар яки нинди дә булса авыру табылса, аны икенчесенә җибәрәләр. Аның кысаларында өстәмә тикшерүләр, тар белгечләргә консультацияләр билгелиләр. Диспансеризацию прохожу ежегодно. Это обязательное условие. Последняя диспансеризация была в марте этого года. И всем советую пройти диспансеризацию. Я считаю, важно это для своего здоровья, для здоровья своих спутников жизни, чтобы они были спокойны и тоже проходили это дело все. И нравится, что так относится к нам терапевт. И особенно медсестра. Гомуми диспансерлаштыруны эш көннәрендә 7-дән алып 18 сәгать 30 минутка кадәр хәтта табиб юлламасыннан башка да узарга мөмкин. 7-нче поликлиника шулай ук шәһәр предприятиеләре өчен диспансеризация үткәрә. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Сугышчыларны саклаячак хәрби техниканы алгы сызыкта яшерергә ярдәм итәчәк. Менә инде берничә ел дәвамында СВОда катнашучылар Россия мәнфәгатьләрен яклый, ә волонтерлар һәм активистлар аларга бу эштә ярдәм итә. Чалда күпләр маскировка челтәрләре үрәләр. Кемдер үзенең уру схемасын уйлап таба, кемдер моның өчен гадәти булмаган тукымаларны куллана. Тулырак халдагы минутларда сөйләрбез. Яктылыкны кире кайтара торган материал ярдәмендә техниканы һәм сугышчыларны дроннар һәм тепловизорлар сизә белә алмый. Өстәвенә маскировка челтәрләре су үткәрми торган һәм шактый җиңел. За общий период деятельности мастерицы народной сети сплели более 2000 сетей разных видов общей площадью 32 тысячи квадратных метров, а также 1050 модулей неснимаемой защиты невидимка для танков и боевой техники. Волонтер Рустем Гатин ялда маскировка челтәрләре үрүче активистлар янына барырга булган. Ул осталарга хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Аның сүзләренчә, бу эш юкка түгел. Маскировка челтәрләре белән машиналарны, сулы кубовикларны һәм башка бик күп нәрсәләрне каплап була. Наверное, благодаря этим сетям я стою живой. Очень много обстрелов, дронов периодически летает, и меньше обстрелов происходит наших автомобилей именно, меньше обстрелов происходит нашей базы, потому что маскировочными сетями все укрыто. Волонтерлар белән очрашуга шеф кушаматлы СВО ветераны да килде. Ул шулай ук маскировка челтәрләреннән алгы сызыкта файдалануларын хәбәр итте. Алардан тыш сугышчыларга хайваннар да ярдәм итә. У нас товарищ с Альметьевска с собой взял щенка Алабая. Позывной Барон. Вырос такой огромный стал. Тут нормально жив. Кто-то, например, чужой человек идет, все, лает, тормозит человека и просто держит его. Тот человек, ступорит стоит, алабай, собака большая. Там не только не испугаешься.
Активистлар Рустем Гатин һәм СВО ветераны белән аралаштылар. Тиздән кыр кухнясы җитәкчесе яңадан Лисичанскига китәчәк һәм үз командасы белән тыныч халыкны ашатуны дәвам итәчәк. Ә волонтерлар алга табада маскировка челтәрләрен үрүләрен дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 45 минут ішінде ауты сұрауға жауап берерге ярышалы зор этнографик диктант халықара акциясына қошылды. Аны халықлар бірдәмлігі күніне бағышладылар. Майданшықларының бірсі шәһәрнің тарих туған яқны Үйрену музейі болды. Зор этнографик диктант нәқ иртәнгі сағатында старт алды. Шәһәрнең тарих туган яқны Үйрену музейында оның 10-нчы мәктәп укучылары язды. Язгы каникулларга карамастан алар акцияда бик теләп катнаштылар. Я думаю, я справлюсь. Вопросы достаточно сложные. Но мне интересна эта тема, поэтому, думаю, все смогу сделать. Тестта ауты сұрау максималь рәвештә 100 балл алырга мөмкин. Катнашучылар Россия Федерациясында яшәүче халыкларның тарихын, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен белүләрен бәяли алачак. 20 вопросов общефедеральных, 10 по республиканских вопросов. 45 минут дается. Вопросы достаточно, можно сказать, сложные, то есть даже для взрослого человека. Но надо немножко подумать. Вот, и очень интересные вопросы тоже по республиканской части. Например, один из вопросов говорит о том, кто постоянно пьет и много чая. Дөрес җаваплар 2024 елның 13 ноябренә кадәр miretna.ru сайтында бастырылачак. 2023 елда этнографик диктантта Россиянең 89 төбәгеннән һәм 228 чит илдән 3 миллионнан 500 меңгә якын кеше катнашты. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Киң үлчәмләрдә тышанычлы, уңайлы һәм үтемле бәяләр чалда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшен дәвам итә. Аяк киеменнән тыш бирдә төрек текстилен тасойларга була. Ашыгыз Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Сыйфатлы көзге, җылы кышка һәм төрле аякка Беларусь җитештерүчеләреннән күргәзмәдә төрле зәвыкка аяк киеме табарга мөмкин. Женские полуботинки с широкой раскрываемостью и большой полнотой, выполненные из мягкой натуральной кожи, которые предназначены для людей с проблемными ногами. Широкий закругленный закрытый мыс обеспечивает удобство и защиту пальцев стоп, а резинки позволяют плотно зафиксировать обувь на ноге и отрегулировать полноту. Также обеспечивают комфорт для стопы при длительном ношении. Модель оснащена устойчивой, нескользящей подошвой. Күп кенә шаулар һәм шәһәр кунаклары Белоруссия аяк киемнәре сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгерде. Для себя зимнюю 45 размер, легкий, хороший, утепленный. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилендә алырга була. Урын җир әйберләре, мендәр, одеяллар, плитлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Ашыгыз Белоруссия аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. До конца месяца обследование уролога за 1650 рублей. Восстановление мужского здоровья. Лечение бесплодия, простатита, эректильной дисфункции. Телефон 200 222. 200 222.